Devlet Üniversitesi'nde okuya başladığımız birinci leksiyamız Muhammed Ali Mahdiyev'den idi. Arkasından ayrım tanışa, sizin kaydan birlikte bu müzikantlar ve hoşlar yanına geldik. Seydaş, Ömer Bakir, sanatçı birlikte rayonun avlularına kişiden çıksam, avul sayını garmon tavuşu istilerdi. O vakitte bizning rayonda Sultan Şamsi, Nafis Qurban, Zinnur Husniyar yok idi. Biz buna bir çırda şu kazanımızga keldik. Ben Nafis'ni da, Zinnur'ni da şu Kazan Üniversitesi'nde bizim poytaxtda sırattım. O qari yanına kelgen biz Miner qayman bir bölmede oturduğum zamanında bir bulutta, tırsakta bir bölmede ziluşa oturgan edik. Şu bizge şehirge muhabbet, kitapga, bilgiga, ijatga muhabbet tartaydı. Mine şu vakitte tanışkan bizim dostluğumuz, icadi dostluğumuz haman da devam eder. Nihayet mine Zinnur Husniyarga indi. Subhanallah, 60 yaşta tuğan. Mineni şu mübarek tuğan gününde ihlas kutlayayım. Ama var ki en başta sağ selametlik dileyim, icad uğuşlar dileyim. Her vakit birge şuna şatlanışıp, uçraşıp, buluşup yazsaydı. Rahmet şahlarına Кайтырлык туган авылыңның булуы мең тапкыр кадерлерәк. Зиннур Хusniyar. Туган авыл, туган туфрак, туган җир. Авыл һәм җир. Зиннур Husniyar. Бу төшенчәләр һәм исем бер-берсенә бик якын һәм аерылгысыз. Шулай булмый мөмкин дә түгел. Çünkü yazıcı öz yazmışın, günün tünün, ayın yılın, elgide bayağı şu avıl, jir, kara tufrak bilen beyli, hem de yalgışmay. Bunun şulay ikenin kılgan gımelleri, başkargan işleri rastlay. Elbette, süz onun eserleri turunda var. Balaşık, üsmür yılları, avılı bilen turdan turu belli bulsa, kılgan iş gamelleri onun alдағы turmuşunda muyak bulup yolun yaktırdılar. Kaysığına eserin okusak da avul soğuşun duyabız. Her avulun özüne gine has, başka bir jirde de bula almaytırgan, kavatlanmaz tabiatı bilen uçraşabız. Avulun yüzü kaşı bulgan avul halkı özü sihri bir dünya. Mine şularını bir yumgak itip görebiliyor. Onun için köngül gözün bulu gerek. Yazıcı için bigirekten. Zinnur Husniyar özü bilen bulgan bir әңгімесінде bulay deyip isке alam. Мен yazıcı bulam deyip öz özüme maksat itip koymadım. Nişiktir özünden özü kelip çıktı deyim. Göresin, köngül gözü görgen нәрселерге ol can ürgen hem alar güya canlanıp bizning huzurumuzga ko'chgan. Şiir konkursi, yumg'oqlar turi, jing, bo'laklar tantanasi. Meni sahnaga chaqirdilar. Hem qo'limda qush. Qavri qanotli, erkli qush. Ol meni o'zining quyi qavrili qanotini ko'tarib oldi da, g'alab kengligini ko'tardi. Işsız, kırısız kenglik. Yukarıga ko'tarilgan sayin ko'k yüzü yaktıra bara. Mena aytib bitirgisiz rahat. Ne hikmet, so'lishimda ikinchi. Rahat hislerden ayni tushib, qaysi o'rindan ko'tarilib ketuvimni baralaw uchun qarashimni tubanga yo'naltdim.
Анда басу кырлар буйлап җир җиләкләре тәгәрәшкән. Ышсыз-кырыйсыз киңлек. Җил кызы җиргә тәгәрәп җиләк ашый. Кичәге иген кырларына тау башындагы тирән шул төшкән. Җир әнкәнең күңелен сагыш биләгән. Аның бәгыре сызлый. Җир әнкә өстендә кара кырым. Шул кырым безне дә куып тотар сыман. Гүзәл кышым шунда телгә килде. Инде хәзер синең дә канатларың бар. Теләсәң, галәм киңлеген бергәләп иңләрбез. Тик бер шартым бар. Син бар нәрсәне күзәтеп, истә калдырып, күргәннәрең турында җирдәге дусларыңа сөйләргә, юлда нинди генә каршылыклар очраса да, сабыр канатларыңны сындырмыйча, гел алга омтылырга, иң мөһиме, галәмгә күтәрелеп киткән урыныңны хәтердә калдырырга онытмаска тиешсең. Шулай диде дә кышын, киң колач алып, туган якларына юл тотты. Бик озак, адашмасын дип инде, артыннан күзәтеп озатып калды. Күңелем шулай сизде. Мин галәм кочагында күпме гизәрмен, билгесез. Тик сабыр канатларым гына сынмасын. Авылым, җир кешеләре, көтегез мине, мин кайттырмын. Юлым дәвам итә. Җир ананың кайсы гына күсмәген күзәтмәдем дә, нинди генә кешеләрен күрмәдем мин. Себер тайгалары, иксез-чиксез далалары, Сөйен һәм Урал таулары, 400-га якын елганы үзенә сыендырган диңгез кылычлы Байкал күле, аннан аерылып чыккан риваятларда сөйләнгән Ангара елгасы, күңелгә бик тә якын, ашкын, илле, ашык буйлары, Тәкәнеш, Сарман, Саба яклары, күккә ашарга тиешле зур тарихлы Байтамак авылы, гүзәл кышымның газиз туган ягы, Казан арты, Дыбияз төбәге, Битаман, Бикнәрал авыллары. Һәр якның үзенә генә хас шифалы һавасы, искиткеч бай табигате, ягъни авыл терапиясе. Һәм инде шушы гүзәл манзараны кулландырып торган кешеләре, Зиятдин агайлар, Сәйфетдиннәр, Апанаевлар, Рөстәмнәр, Байтимерләр, Миңлебайлар, Бырханнар, Госманнар, Байбулатлар, Арсеннар, Алмаслар, Шәйхетдиннәр, Гөләҗетдиннәр, Кәлимулла агалар, Хәнәфи агалар, Илгизләр, Булатлар, Фуатлар, Айратлар, Хәдия апалар, Нурияләр, Зиләләр, Гайшәләр, Мәйшәкәрләр, Назияләр, Сәкинәләр, тагын бик күпләр. Кайда гына булмадым мин, кемнәр белән генә очраштырмады да, кемнәр белән генә аралаштырмады мине бу чиксез дөнья. Ләкин галәмне аркылыга буйга иңләсәм дә, җир сире әлегә янә үзендә генә сакланып калыр. Шуны аңладым. Ниһаять, ерак сәфәрем тәмам. Мине ерак юлга үзенең фатихасын биреп, канат куеп ышырган туган ягыма якынлаштым. Авылымда әллә ни үзгәреш сизелми кебек. Шунысы бик тә куандырды. Шул ук таллар, шул ук басу кырлар, шул ук инеш, чишмә буйлары. Исәнме, газиз туган җирем? Исәнме, авылым? Исәнме, яңа ширмәм? Исәнме, туган нигез? Исәнмесез, минем газиз әти әнием, туганнарым? Күрегез, мин сезгә кайттым. Туган нигезгә тукталганчы, ерак бабаларым, күкрәк сөтен имезгән газиз әнием, вакытсыз гомерләре өзелгән кан кардәшләрем яшәгән мәңгелек йортка, авыл зияратына юл алдым. Теләгем сәламемне җиткерү иде. Әнием, синең күкрәк сөтеңне имеп, синең фатихаңны алып, ерак галәмгә ышырган кызым, канатларын ныгытып, синең яныңа исән сау килеш әйләнеп кайтты. Хәтерлисеңме, әнием,
син мине үлем кочагымнан алып калган көнне, миңа жан сулышы рет мине терелттең дә, шул сәгатеңдә үк үзең дә мәңгелеккә китеп бардың. Катлаулы операциядән соң аякка баскан көнем иде ул. Синең хәер дугаң белән йөреп киттем мин, әнием, ишетәсеңме? Иң зур үкенечем, соңгы сулышыңны алган вакытларда яныңда булмадым. Кичер мине, булдыра алсаң кичер, әнием. Авыр туфрагым җиңел булсын. Хәер фатихаңнан ташлама, әнием. Бәхил бул. Синең дугаларың бүген миңа юлдаш. Рәхмәт сиңа. Барысы өчен дә. Синең янда, синең бәгъреңнән өзелеп төшкән җимешләрең, 3 балаң ята. Әнием, ничекләр түздең икән син аларны югалтуга? Сабыр канатларың ничек чыдады икән? Урының җәннәтнең төрләрендә булуына шигебез юк, әнием. Әтиебез белән икегезгә 8 күгәрчен идек без. Аннан 5 калдык. Бүген 5ебез дә исән-сау, әнием. Сезнең хәер дугагыз саклый безне. Әтиебез бүгенгесе көнне бик бәхетле. Тик күзләре генә моңсу, пар канаты кайрылган шул. Тик шулай да 10 оныгы, 6 оныгчыгы әтиемнең моңсу күзләренә яктылык өстәп, яшәү яме биреп торалар. Бер туганнарым, абыем белән энеләрем, 4-се дә авылда, әтиебез янәшәсендә, җир уллары булып яшиләр, тырышып эшлиләр. Тормышларыннан барысы да канәгать. Әтиебезнең таянышы туган авылы, аның авылга тугры кешеләре, без, балалары, һәм дә аңа тугры калган каләме, матур шигырьләре, тормышыбыздагы уңай һәм тискәре үзгәрешләр, мәхәббәт, яшьлек турындагы киң эчтәлекле язмалары әледән-әле газета, журнал битләрендә урын ала, кешеләрне куандыра. Язмалары өчен иң якын булган тема туган авылы, аның кешеләре, икмәк һәм аны үстерүчеләр. Язмышыма чиксез рәхмәтлемен, ди әтием. Чынлап та, үзең сайлаган язмыш, матур тормышың, яратып башкарган эшең, горурланырлык балаларың, балдан татлы ыныкларың, үзең корган, бүгенге көнгә кадәр таралмаган нык нигезең, утырткан агачларың һәм дә җан тынычлыгың булу бәхет түгелмени? Кеше өчен моннан да зур бәхет була алмый. Шулай булгач, әнием, борчылырга урын юк, тыныч йокла. Бездән дуга өмет иткән җәннәт кошлары, авыр туфракларыбыз җиңел булсын. Шундый уйлар белән туган нигеземә югалдым. Анда мине газиз әтием көтә. Күңелне җиңел рәхәтлек биләп алды. Чынлап та, кайтырга авылың сине һәр вакыт көтеп торган, туган нигезең, якын кешеләрең булуы 1000 тапкыр кадерлерәк икән. Рәхмәт сиңа, гүзәл кошым. Каурый каләмең белән шуны аңлата алуың өчен рәхмәт. Ак юллар сиңа. Туган нигеземә якынлашканда, күңелне ниндидер шым биләп алды. Йөрәгем чәнчеп куйды. Тизрәк өйгә керергә, әтиемне күрергә ашыктым. Керсәм, әтиемне урын өстендә күреп, куркып калдым. Әйе, курыктым. Әле генә әнием белән сөйләшеп утырдым. Инде менә әтиемне шул хәлдә күреп, аны югалтудан курыктым мин. Бу куркуны әйтеп, аңлатып булмый. Ярты сәгатьтән без инде район хастаханәсендә идек. Моннан 10 еллар идек. Йөрәкнең кайда икәнен дә белмим дип, табиб белән сатулашкан әтием йөрәк иянәге белән хастаханә палатасында ята. Әле беренче көннәрне хәле никадәр авыр булуга карамастан, күзләрендә яшисе килү уты бар иде. Ул ут бер дә сүнмәс кебек иде. Тормышның ачысын төшесен татыган, ачлыгын да күргән, ялангач та булган вакытлардан исән имин калган изге җанлы әтием 21 көн
әҗәл белән көрәште. Янына чакырып, табибны чакырып, туган нигезгә кайтуларын үтенде. Үземнең караватыма кайтып ятасым килә. Дөнья көткәндә үтенешләре күпме булгандыр. Әтиемнең бу үтенеше соңгысы иде. Белсәгез иде әтиемнең үлем белән ничек көрәшкәнен, бик тә яшисе килде аның. Юк шул. Үлем дигәне котылгысыз булып чыкты. Бар да калды. Инде шактый шарланган каләме, язасы шигырьләре, дәвам итәсе көндәлеге, ул яраткан һәм аны яраткан авыл, әтием зур кешеләргә булырга ярдәм иткән матур авылның матур кешеләре, без балалары, аныклары, аныкчыклары бар да калды. Дөреслекне яратучы, гадел, юлында очраган киртәләр, сикәлтәле юллар алдында куркып калмаган, соңгы сулышына кадәр тормышның бөтен авырлыгын үз йөрәге аша үткәреп килгән бер кеше. Никадәр югары күтәрелеп тә кеше булып кала алган кеше. Әтием гел уйда иде. Үзе генә башкарып чыга алмаган эшләр өчен бик ашынып борчылды. Таулар күчерердәй булып йөрде бит ул. Бер үзе тау хәтле тауны күчерә алмаслыгын белгән йөрәге дә акыр читтә түзмәгәндер. Әҗәл кагазына кул куярга кушкандыр. Йөрәгенең йөгәре бетә баруын үзе дә сизде булса кирәк. Кулына каләм алып, озаклап яза алмавы турында әйтте. Учак акрынлап кына, ут ялкынын киметә барып, пыскып кына януын дәвам итте. Кайчандыр дөрләп янган учакның шулай кинәт-кинәт сүнеп китүенә күңеле шатлый. Яшәргә дә яшәргә, үзем үстергән агачның җимешләрен озаклап татырга гына иде бит. Бер никадәр вакыт әти-әнием янына күченергә әллә дигән уй тыңлык бирмәде. Ләкин әле уйдан бик тиз кайттым. Әти-әнием алдында, балаларым алдында, укучыларым алдында булган бурычымны үтәргә тиеш булуым мине авырлыклар белән булса да, шактый вакыттан соң гына бу уйдан үз халәтемә кайтарды. Әти-әнием миңа гомер биргән. Мин шул гомерне тулысы белән лаек кабул итеп яшәргә, балаларымны кеше итүдә үземнән өлеш кертергә тиешмен. Галәм киңлегендә күргәннәремне, әйтергә теләгән фикерләремне, уйларымны укучыларыма җиткерәсем бар. Менә шулар яшәтә мине бүген. Менә шулар миңа бүген начар уйлардан арынырга ярдәм итә. Кешелек дөньясында бурычымны үтәргә сабырлыклар, түземлекләр, сәламәтлек бир Аллаһым. Лампа төбенә яктылык төшми дигән гыйбарә яши. Ләкин лампа төбендә җылылык көчлерәк була. Кыш балаларына да, кеше балаларына да җылылык бик кирәк. Бик кирәк. Канатлары тизрәк ныгысын өчен кирәк ул җылылык. Яшьтән алган җылылык адәм баласына киләчәктә дә кирәк булачак. Юлым дәвам итә. Язмышыма күпме юл үтәргә язгандыр. Гүзәл кышым, канатларың гына талмасын. Канатларың гына талмасын. Рәхмәт бик зур. Игътибарыгыз өчен. Sizin karşınızda Kayalı Oğlu Mektebinde okutuşu Gülnar soruna çıkış yasadı. Tanım bir kat güçlüydü alkışlamalı gari. İndi aytganimcha, mana bu essi yazıldı benim taraftan. Mana şuшы Hoş avılım, isenmi avıl degan roman Зинур ага Хснярның аңа ижади уңышлар телибез. İcad уңышларыгыз саятмасы. Рәхмәт. Рәхмәт бик зур. Сезгә юбилеем нәрсә бүләк итим? Нәрсә бирсәк мәңге онытылмас. Нәрсә бирсәк барыр юлларында бер кайчанда авыр йөк булмас. Изге теләкләрдән, назлы сүздән башка табып булмый затлы бүләкне безнең өчен үтә кадерле син, үтә якын, үтә кирәкле. Әтиемнең аманатын сезгә тапшырам. Җыентыгын кабул итеп алыгыз.
Rahmet sorunu. Bek zo'r rahmat. Hamine, devam edip gidesi gelen Zilnur Hüsniye'nin soңғы yıllarda yazılgan novellaları bugünkü edebiyatga zor yamalık, novatorluk deb beyelendi. Şulay yok Medine'ge medal bireler povesti Hur Kızları romanı zor edebi kazanış olarak kabul edildi. Kitap okuyucularımız arasında Zilnur Hüsniye'nin Hur Kızları kitabı boyunca öz fikirlerin beyeleme edip yazıp jiberu mümkünlüğü verildi. İng ütimli fikir iyelerinin səhnede işittirəskiyle bugün hürmetli dostlar. Şundaylardan birisi Akkalfat İçtimai Uyuşmasının Beyikdağ rayonu boyunca bölükçe yetekçisi Gülsine Şefik kızı. Gülsine Hanım, rahmet ediniz sahne üstünde. Söz sizge. Sevgisiz hayırlı işler, hakikaten de selamlarımın en kaynarları, en yakınlıları sizge hürmetli ediplerimiz. Hürmetli Zilnur Efendi, ihlas müminler, Müzebizden Tatar Hatun Kızları İşması itiminden sizni tügerek datılı beylemimizden tebrik ederiz. Sizge zor selametlik tilep kalarız. Çünkü bugün bir sekinde selametlik dik zorluğu, şu bulmasa, kitapta yazıp olmuş, şu bulmasa bir işmadaşlarını. Hemen şu fırsattan faydalanıp, şunday bir kitesim ki, şu kitap benim birinci takır kullanma kilip bir geçtim, benim de kullanma kilip bir çok işitkendim. Şurada kitap basması çıkan iken Hur Kızları diye atılayken bu kitap dediler. Hemen hürmetli tamaşaçılar şu Hur Kızları diye atılayken bu kitap diye koyup koyuşlar ne işindir? Vaki dünyada Hur Kızlarını uyladım ben. Vaki dünyanın Hur Kızlarını değil. Her dersten de benim uyum tırmış kaçtı bir dersten de bu kitapta Vaki bugündeki kızlar turunda yazılırlarmış. Kitabını okuy başlavaş, o birinci başladık kitap. Kırış düzünden Üzerinin yazıcı, üzerinin şu eserini yaza başlayanca kırış düzünde İngiliz basım yazı üzerinin gailesine, bir nok basım yazı etkisine. Görünüp duran Tatar iratı, üzerinin atasını yaratkan, hem şunun devamı bulup buğun sikinde üzerinde tırmış edip yata. Anın vakit buluğun ölümü de bir ağır geçirgen o. Mene şu ağır vakitlarında anın internetlere şunda yazılar kire başlayı. Senin için üzerine gittim, benim turda yazarlar falan tünem kesmeden. Yazmış başkaları falan. Niye derse bulamam ki bu turda? Hem turda derse yazdım idi. Lakin dünya meşakkatı, etisinin ağırlığı bu fikirlerini alka çıkıyor hem yazıcı konudan da bu neyini alata. Şulay ettirip etisin sıvı yıllarda zatı fayda hasret içinde yaşayan vakitte haber internette yazılar bakıyor. Bu yazını bana yazan hanım, ben uyladım da sizge özümden rüxsatımda vereyim, benim yazmışımda kitabda çıkarsanız dedi. Hem özünün kısaçağına tırmış yolunu söyledi. Bu hanım, şu kitapta özünün tırmış yolunu tasvirleyip, o derslerde Hur kızı bular. Yazıcı bu eserde nerse etkili, şu Hur kızları değil. Bu kitap 90'lı yılların ortalarını tasvirleyip, dünyalarının ekem çekem kelgen vakitte, cemaatçiliknin nerse işlegenin, nerse kılganın bir kim bilmeyi, avullarının, şehirlerinin aslı istike kelgen vakit, bir kim bir nerse bilmeyi, ana kızını, atavını, gayleni bilmeyiler. Yazma eserde, avul tırmışı bilen bir şehir tırmışı da yaptıklar. Çünkü ikisinde de kız balalar yazmışı. Avul balaları 90'lı yıllardan sonra giderler şehirge. Vadılık avul balasını. Bütün dünyanın alsı uyutup görüyor. Her bir kişiye ışanıyor. İkinci sıkmakta kırık giderler şöyle. Ulan ışanlar çünkü beni adaştırmasılar. Ben şunda mağdurluk yaşarım dedim. Şunun üstüne avulun iki kızı bular tuğandan buna bulalar. Enileri kilip yaşayan vakitte reviziye kilip şehir iki eninin de üstünde çağlar. Akçalar yok zaman. Etülerge gerek. Balalar dişi, kızlar dişi. Mesela şu enilerine de yerden gideriz deyip, bunlar çıkıp giderler şehirde. Kili bile gelir zamana, iratları kullarına. Ben bu kitabını sizge bulsunca silettirmeyim. Bunu okurga gerek, bir gerek de yeşlerge. Bizim bugün kişisi okusa da bir yakışır. Çünkü bizim yaşlarga şu 90. yılda doğru geldi. Allah'a şükür biz hele bu zamana leksek de doğru sıkmalarımızdan çıkmadık, doğru yoldan vardık. Enne lakin tanmış bir işlere de doğru sıkmak mümkün bir zamana.
Ama bir çiftçiler de bular. Çaykalıp gitken çaklarım bular. Alınıp gitken çaklarım bular. Mine şu çağımda yarıyla durup motor ettirip yolumu devam edersem. Zümrüt Efendi, bu kitabımız ders biraz kurmak olarak minanı okuyayım da haber arpa çiğgen. Şu aldığı bitlerden okuyayım da gene okuluna devam edeyim. Ama lakin bir kirekli kitap, bir ders fikir koçergensiz. Lakin mında Tatar kızlarının berber, mine Zübeyde isimli Tatar kızının kişi bulup kalığı. Ama hiç ışırakta ile yalışmasa şuna bitmez yine efendim. Hiç ışırakta da şunday momentlarla olmalayını ama lakin benim tabiat bir kişidir mi? Kılayının yerdemedir mi? Bu bala şunday çataklıktan aralanıp çıkıp alır. Fakat yerden bitiler, çiftten yerden bitiler. Ama lakin bir sözde etmiş. İpteş kızları kaysa kaya gidip yoldan çıkıp şöyledir. Tırmışların kızarlar. Mene yıfakat şunlarına kesim ki okuluz. Hem bunun da Tatar edebiyatın bir okurga gerek. Hazırki yazıcılarımız bir matur yazılar yok. Mülkelikilerini Mustafa kesim gelmeyi. Allah da bir matur yazganlar. Ama lakin biz bütünde hazır bütünle ikinci zamanda yaşayız. Hazır bugün bütünle bizim çavuyan yetiştirir. Şuna da yazıcılarga, editlerge bütünüsün uyla bitirip yazıga tutup geliyor. Mene şu üstü filan bugün onun eseri okup anlarlık olsun dedi. Bizning rayondan çıkan şunday ulug' ediplarimiz bo'lganga g'ururlanırlar gerek. Her vakit alar üzerine kütleşleri aldığında benim yaktaşlarım bizning çıkan eserlerin barısında okup baralar, yaratalar bizni deb aytib g'ururlanırlık kılsınlar. Biz sizni dersinde barısında yaratağız. Bütünlüğümüzden yaratağız edipler. Lakin özümüzün yaktaşlarımızı yürekte yaratağız. Çünkü her adam balasının tiresi üzerine yakınırak kılavitani gülmedi. Şurayı zor rahmet sizge, şunu yaxşı matur eser yazganınız için zor sağlıklar dilep kalabız sizge. Gelecekte de matur eserler yazıp bizni kuandırsanız idi. Hemmemizdir birge. Kul Kızları romanı boyunca barlığı 50'den artık beyeleme jıyıldı. Barısında bundan okuğu halkka jetkirүү mümkün tugul. Tanışı için onlardan barısında avtorunun özüne tapşıracakız. Şulayla en kızıklı, en kıyıları bilen tanıştırуу için sahneye kitapxana jetekçisi Liliya Salimjanovаны çağırabız. Liliya Salimjanovna, rahmet ediyoruz. Исәнмесез, хәерле көн, инде кичкә ауша. Иң беренче чиратта китапхана системасы исеменнән, шәхсән үземнең исемнән Зиннур Зиядинович, Зиннур Хөснияр сезне чын күңелдән юбилейлы датыгыз белән тәбрик итәм. Без бу көнне инде бик күптәннән көттек, ничә тапкыр планлаштырсак да тагын чигелдереп килде. Biz сезнең юбилей датыгызда шәхсән көнендә без сезне билгеләп уздык. Барлык китапханәләрдә сезнең юбилей кичәгез уздырылды. Безнең кичкенә генә бүләгебез бар, biz аны аннан соң тапшырырбыз инде сезгә. Безнең бәяләмәләрнең 50-дән артык бәяләмә килде. Һәм инде иң яхшы дип табылган бәяләмәләрне без заманнан артта калмыйча QR-кодларга урнаштырдык. Үзебезнең библиотека сайтына урнаштырдык һәм QR-кодлар. Бу QR-кодларны сез бәйрәмнән чыккан вакытта шушы кагазьләрне ала аласыз залда, кергән ходтагы залда һәм шуны сканировать итеп, шундагы бәяләмәләр белән таныша аласыз. Ә инде сәхнәгә чыкканмын икән, мин берничә генә фикер белән таныштырып бетергән. Тырышам. Әлеге әсәр шунысы белән дә кызыклы. Авторның әсәр герое белән элемтәдә булуы, электрон хатлар алышуы. Күңелгә кирип калган вакыйгаларның берсе Әсфанның Кишлакта гармунда милли көйләрне уйнаган вакыты аеруча күңелгә кирип калды. Зөбәйдә Салкынсу әбисе тәрбиясендә догасы, әти-әнисенең дөрес тәрбиясен алган саф татар кызы. Ул да ялгыша. Шуңа карамастан үз йөзен саклый, аклый ала. Минем уйлавымча, аңа вакытында урынлы, дөрес киңәш бирүчеләр табыла. Бу әсәрне укып бетергәч бик күп уйлар килде. Автор бу әсәрне язып бетермәгән кебек тоелды миңа. Зөбәйдәнең язмышы турында әйтелеп бетмәгән кебек. Бу роман уйланырга мәҗбүр итә. Хөрмәтле Зиннур Зиядинович, бу бәяләмәдә үземнең субъектив фикеремне язам. Үпкәләмәгез, зинһар.
Әсәрнең үзенә килгәндә каршылыклы роман дип әйтәсем килә. Бер яктан мавыктыра, кызыктыра, икенче яктан сәер, тетрәндерә, яшерен интим якны ачып сала. Икенчедән, әсәрдә үзенчәлекле язмышлы геройлар күп. Игра престолов сериалындагы кебек уңай һәм тискәре герой дип конкрет әйтеп булмый. Дүртенчедән, авторның батырлыгына алкышлыйм. Иң кызыклы, шаккатыргыч көлкеле момент бик таныш Владимир Вольфович исеменә ия булган кызу канлы түрә күз алдына реаль кеше булып килеп баса. Ахырдан әйтәсе килгән сүзем шул: тышлыктагы яктылыкка ышкан күбәләкләр кызлар гына түгел, замана шаукымына адашкан, чыгар юл таба алмаган, җәмгыятьнең икейөзлелеген аңлаган әсәр геройлары булып тоелды миңа. Кайчандыр Ринат Мөхәммәдиевнең Кенәри читлек кышын укып тетрәнгән татар укучысы Зиннур Хөсниярның хур кызларын укып тагын бер хисләр ташканын кичерде. Укучыны җәлеп итә, уйландыра, аптырата алган чын язучы минемчә. Һәм ул язучы безнеке, Биектауныкы. Һәм инде сәхнә түренә Зиннур Зиятдинович сезне чакырабыз. Беренчедән, безнең Зиннур Зиятдиновичның иң кызыклы һәм иң мавыктыргыч бәйләмә авторларына ул үзенең бүләген, автографлы китапларын алып килде. Хәзер аларны тапшыру өчен сәхнә түренә бәйләмәдә иң актив катнашучыларыбызны чакырабыз. Гали Әхмәтова Чулпан Илсор кызы. Язучы белән. Минхажева Алсу Фәрит кызы. Низамиева Әлфинур әзерләнә. Минхажева Алсу Фәрит кызы. Казаклар авылы мәктәп укучысы. Низамиева Әлфинур Нуретдин кызы. Әлфинур каршы үзе килә алмады, аның өчен китапханә ала китапны. Сафия Хайруллина Сафия Абдул кызы. Хайруллина Сафия килә алмады, шуңа күрә аның китабын китапханә ала. Абдуллина Нурсәнә Нурхәмәт кызы. Абдуллина Нурсәнә Нурхәмәт кызы. Һәм инде Шакирова Гөлсинә Шафик кызы. Ул да чыгып сөйләгән бәяләмәсенең кыскасын гына әйтте. Йортта аның да бәяләмәсе бар, алып укыгыз. Закидуллина Халидә Әхәт кызы. Халидә бай авырту сәбәпле килә алмады. Аның өчен китапханәче ала. Закидуллина Халидә Әхәт кызы. Һәм инде безнең иң актив китап укучыларыбызның берсе Ибраһимова Гөлнар Илсур кызы. Ул безнең бер генә чарадан да калмый. Бөтен китапханә уздырган чараларда катнаша. Безнең әдәбият төркеме булган түгәрәгебездә йөри. Үзенең иҗатлары белән безне куандыра. Әйткәнебезчә, йортлыкларны чыккан вакытта алып, бәяләмәләрне укыгыз. Укымыйсыз. Һәм инде Зиннур абый, кичә безнең әкренләп ахырына таба якынлаша. Сезнең дә инде шушында утырган залда утырган кешеләргә, кунакларга, дусларыгызга сезне кытлап килүче язучыларга әйтер сүзегез бардыр. Һәм инде мин
Yazıçlardan Rafiz Harisovich, İrik abi sizden, Almaz Gimadiyev sizden nıq etib gafı ütünen. Çünkü Zinnur abi bilen biz dersten de söyleşken edik sizge söz birmezke dip. Endi zalda oturuşlar menga WhatsApp'tan bizning bütün kelgen konaklarını da tınglisi kile dip ettiler. Şuna göre sizni şakırırga ekspromptun gana uylap tabılgan eybir buldu. Zinnur abiga ukaya saklı körmegiz. Liliya, rahmat madam. Sera, bütün korkan sera küzgüne diye görmesin Liliya. Big zor rahmat, big motor, iste kaldırgan, en ahmetlisi canlı yolda durgan kişi. Bunun için, bana iştirgan için hakimiyet yetekçisinin orunbasarlarına, bana Rinat Sabircanov, Liliya, kebek bizden iki Liliya, Rusya'nın büyük devlet medeniyeti, ikincisi, bana tüp baş kitaphanesi. Hem bunda kadar kelgen, özümün kalemdeşlerime büyük zor rahmat. Elbette zalını tuturup oturgan yaktaşlarıma ihlastan büyük zor rahmat. Şul rahmat hisleri olarak bir eli yanağına yazılgan, elbette ben şiirlerini Siriyel yazgan birlerinde Rıkayilge körsətib, mən qaradı, barı жеткенmi deyip Alatıran qəzət barıyı bu şiirləri Rıkayilge körsətirge ilgirmədim. Mənə sizin ihtiyarga təqdim etdim. Min şair tügüldür, barı tuğan yakının şiiri qıpılçığı. Şu qıpılçıq canımda gümürge tıpırşındı. Qazan arttı şiir bitul. Avullar, rıbağilar, bizden gibi şiiri canlar avuldan gide almıyorlar. Dünya boylap bitler şaba, hem viruslar yığışlı, şiiri daru sayıkmasın, bizden kavim birişmez. Min romandır ahırısı, yazılgan, yazılmagan, min tiyatr sahnasında aşılmagan, min Xudayның hikmetimi, belki barı etkayның tırışlığı, әллә yürek miken şiiri telgeç sıyışlı. Şair tügül, şiirdir biz, Xuday kalemi yazgan, şu kalemni mana takdir gıbırne yaza. Kazan arttı ortak bişik, dilim anın sirtmesi, vatan sütü gitmesin deyip, kalem sütü gitmesin. Başarılı da bir zor rahmet bu pandemi vakitlarında hamınızda işenlik, sağlık, özünüzge, yakınlarınızga, gaylagizge, sizni yaratgan, sizni inabdirmegen barlık kişilerge işenlik, sağlık. Rahmat sizge, rahmat sizge. Rahmat özünüzge, yakınlarını dostlarıyla Zinnur abiyle tebrikler. Tanım bakalım, kısmıydı olmuşlar oynanı özüne. Bizi rahmet kabinde beyramımızda dertli zorlar ile devam edip giderse girer kalkışlarımız. Duet Güllere Galiyolina Ramil Zinnatov. Kara
Галина, Рамил Зиннатов, кабинетinde buluşan şuşun mükemmel yıllardan sonra bizim beyramımız ekranına ahırına yakınlaşan beyramımızda özümüzün ilk tuğan tıl, şunu bilen birgelep tegellesek, onunla olayı.